Әғуду биллахи минеш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala şu cuma günlerimizni mübarek kılsın. Nindi izgi ibadetler, hamdaki nindi izgi ameller kılgan bulsak, Allah Teala şuların acır savaplarını nasip etsin. Günahlarımızı gafo eylesin. Allah Teala'ga har bir şahmet senelerimiz, maqtalarımız erişip barıp dursun. Hamda indi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge erekturlarımızdan çıkan salavat şerifelerimiz ola kursun. Muhterem kardeşler, endi Allah'ın rahmeti bilen biz elhamdülillah tag'in bir shiratdagi jumgaga jiyildik şuşu meşitlerge. Şükür kılıp duyalmaybız Allah Teala'ga şuşu günning qadrin bizge ul anlatgan, bildirtgan için, ham yüreklerimizni iman bilen bayıtgan için. Çünki köp güne kişiler bugungi kunda jumganing da indi kin ekanin bilmeyler, anglamaylar. Hamda indi gıybadetning da narsa ekanini bilmeske mümkinler. Eng zor baylığımız muhterem kardeşler, gıybadet baylığı. Lakin şolay da bu dünyada başka baylık da kerek, yaşagan vaqtda. Нәрсә керәк? Акча керәк. Шулай бит, акча керәк. Чөнки акчаң булса, күп изгелекләр эшләргә була. Инде безнең сахабаларыбыз радиллаһу анһум бер-берсеннән көнләшкән вакытта да байлыктан көнләшкәндә алар бай кешедән көнләшмәгәннәр бай булганга күрә. Алар көнләшкәннәр шушы бай садака бирә ала, без бирә алмыйбыз дип көнләшкәннәр. Без бүгенге көндә көнләшәбез икенче сәбәп белән. Бу кеше машина ала, йорт сала, ял итәргә йөри, шуңа күрә көнләшәбез. Ләкин сахабаларыбыз көнләшкәннәр, бу кешенең акчасы бар, садака бирергә, җәннәткә керергә мөмкинчелеге бар, безнең андый мөмкинчелегебез юк дип көнләшкәннәр. Әлбәттә, интеге ак көнләшү белән, начар көнләшү белән түгел. Һәм шуңа күрә сезгә инде сөйләгәнем бар, шулай бит сахабаларыбыз радиллаһу анһум садака турында ишеткәч эшкә кергәннәр. Элек алар артык теге көн үтсә яраган дип эшләүчеләр бар. Артык теге эшләмичә, тырышмыйча, бүген бит ашарга бар. Әлхәмдүлилләh, калганы кирәк түгел, гыйбадат кылганнар. Ләкин инде шушы садаканың савабын ишеткәннән соң алар инде эшкә кереп, акча эшләргә тырышканнар садака бирер өчен. Мөхтәрәм кардәшләр, без дә эшлибез бүген әлхәмдүлилләh. Ләкин садака бирер өчен түгел. Шулай бит, малайны өйләндерер өчен, кызны кияүгә бирер өчен, машина алыр өчен, йорт салыр өчен. Садака бирәм дип эшләгән кеше юк бүген. Бу дөресен генә әйтергә кирәк инде, шулай бит. Менә миңа акча эшләргә кирәк күп итеп, садака бирәсем бар минем дип тырышып йөргән кеше юк. Үзебезгә буны инде танырга кирәк. Шулай бит. Акча эшлибез байыр өчен, әйбәт рәхәт яшәр өчен. Ләкин шулай да Аллаһ Тәгаләне кай вакытта шантажировать итәбез. Ничек итеп? Эй Раббым, миңа менә шушы эшемне китереп чыгарсаң, мин садака бирер идем дибез. Шулай бит. Аллаһ шантаж, Аллаһ Тәгалә шантажировать итәбез. Эй Раббым, менә миңа шушы эштән 1 миллион калдырсаң, мин садака бирәм, мәчеткә кереп, естәнкә. Хәзрәткә дуга кылдырам әле озын итеп. Естәнкә бирәм дә шулай бит. Хәзрәт утыра инде, шушы естәнкә өчен дуга кылып утырам инде. Менә шунда шантаж бара, мөхтәрәм кардәшләр. Дөресен әйтергә кирәк. Без монда балачага түгел бит инде, шулай бит. Сөйләшергә кирәк ачыктан ачык. Шантаж бара. Бер кемдә, я Раббым, мин акча эшлим, садака бирәсем бар дип эшләмиләр. Әйдә, мөхтәрәм кардәшләр, яшәргә дә кирәк. Яшәр өчен дә кирәк, ашарга да, эчәргә дә, киенергә дә кирәк, шулай бит инде, ансы да кирәк. Шуңа күрә безнең бүген иң зур куркуыбызның берсе ул акчасыз калу. Акчасыз калудан куркабыз. Имансыз калудан түгел. Акчасыз калудан куркабыз. Бүген кем имансыз калудан курка? Менә хәзер шулай дип әйткәннән соң гына сезнең башыгызга килде бу уй. Моңанча әле башка килгәне дә юк иде аның, шулай бит. Мин имансыз калырга куркам дип. Куркабыз. Акчасыз калырга, куркабыз. Аварияга эләгергә, куркабыз тегесе, монсы. Хатын китүдән, шулай бит. Куркабыз хатын кайтудан һәм башкасы. Куркуларыбыз күп, мөхтәрәм кардәшләр. Ләкин иманны югалтудан курку ул безнең өчен беренче урында тормый. Шулай да фәкыйрлек ул шулай ук авыр нәрсә.
акчасыз калу, факир калу авыр нәрсә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шуңа күрә әйтә торган булган: Аллаһумма инни аъудhu бика минал фақри. Я Рабби, сакла мине факирлектән. Вал куфри, һәм кефрлектән. Алар икесе бергә барганнар. Факирлек һәм кефрлек. Кефрлек имансыз калу. Шулай бит. Факирлек шулай ук имансыз калуга тиң. Ни өчен? Кеше факирлеккә төшсә, аның күңелендә имансызлык барлыкка килергә мөмкин. Нинди имансызлык? Аллаһы Тәгаләгә зарлану. Ул әйтә: "Я Раббым, ник син миңа моны бирдең? Ник факирлекне бирдең? Ник тегеңә бирәсең, миңа бирмисең?" Барлыкка килә ризасызлык. Ризасызлык ул кефрлек белән бергә бөҗри, бергә бара. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям факирлектән сакла дип Аллаһ Тәгаләдән сораган. Без дә сорарга тиешбез факирлеккә төшүдән. Һәм инде факирлеккә төшкән кеше ул мохтаҗга әйләнә. Ул гынах кылырга җиңелрәк була аңа. Менә кайбер кешеләр әйтәләр: "Спирт заводта эшлиләр, нишләп анда эшлисең?" дигәч, нәрсә диләр? Акча кирәк бит, эшләргә кирәк диләр. Ягъни хәрам юлга, хәрам эшкә дә барырга мөмкиннәр. Факирлек төшсә башларына. Шуның өчен дә, әлбәттә, факирлек ул әйбәт әйбер түгел. Бигрәк тә әгәр кеше гаиләле булса, балалары, хатыны булса, алар алдында ир кешегә оят факирлекләре өчен. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, факирлектән Аллаһ Тәгалә безне саклый күрсен. Факирлек булдырмас өчен нишләргә кирәк? Әлбәттә, эшләргә кирәк. Шулай бит. Тик утырып булмый. Ва аллайса лил инсани илля ма са'a. Кешегә хәрәкәт кылганы булыр. Ва анна сa'яху сауфа юра. Һәм аның хәрәкәт кылганы, эшләгәне күренер ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Кешегә хәрәкәт иткән өчен, эшләгән өчен була, һәм аның эшләгәне күренәчәк, Алла бирсә. Кеше берәр нәрсә эшләсә, хәрәкәт кылса, нәтиҗәсе һичшиксез булачак. Монда булмаса, тегендә була. Кай вакытта кеше эшли, мәсәлән, тырышып эшли, акча бирмиләр аңа. Бу китә, башын иеп, шулай бит, акча ала алмадым мин ди. Ләкин син бергә тырышып эшләгән вакытта синең белән эшли башка кешеләр дә. Алар синең тырышып яхшы итеп эшләгәнеңне күрәләр дә, сиңа көннәрдән бер көнне шалтыраталар. Ара әле син бик яхшы эшлисең, мин сине күргәнем бар, әйдә әле безгә эшкә кил әле дип тәкъдим итәргә мөмкин. Син тегеннән акча алмадың. Ләкин анда тырышып эшләгәнгә күрә, сине анда күрделәр һәм башка җиргә эшкә чакырдылар. Аллаһ Тәгалә эшләгәнне бер вакытта да калдырмый җир өстендә. Аның нәтиҗәсе була. Шуңа күрә хәрәкәт кылган өчен, эшләгән өчен савал салам. Мәкале дә бар шуңа күрә. Тик торганчы бушка эшләвең хәерлерәк дигән. Тик торганчы бушка эшләвең хәерлерәк. Безнең бит авылда шундый менталитет. Авылга килә, мәсәлән, бер фермер. Авыл кешесенә әйтә: "Эшлисеңме аны тракторда? 20 мең сиңа зарплата." Ва, ул акчага мин идән дә чыкмыйм ди. Шулай бит. Идән чыкмаган өчен аңа күбрәк түлиләр. Шулаймы? Идән чыкмыйча идә эчеп яткан өчен аңа күбрәк түлиләр. Әлбәттә түләми, кем түләсен инде аңа. Шулай бит. Аның логикасы шундый. Хатын эшли, хатын идән җыва, шәһәргә барып, авылда каядыр шунда почта таратып йөри, шулай бит. Авыл мин 20 меңгә идән дә чыкмыйм ди, идә ята ул. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу без туры килә торган әйбер түгел, бу безнең фикеребезгә. Эшләргә кирәк, әлбәттә. Ләкин эш белән бер рәттән факирлекне китерә торган әйберләр бар. Нәрсә? Шуның берсе зина кылу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Иза захара az-zina wal-riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah." Әгәр дә берәр җирдә ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, зина белән риба таралса ди, зина нәрсә инде ул? Никахсыз якынлык кылу. Риба нәрсә? Процентка акча бирү. Бу ике әйбер таралса, алар үз-үзләренә газапны хәләл кылдылар ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә аларны газаплаячак. Һәм икенче бер хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Az-zina yurithul faqr." Зина факирлеккә китерә ди. Башка бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Зина кылган кешенең маңгаена факирлек мәхәре сугылыр" ди. Димәк, эшләп та акчаң булмаса,
Инде уйларга кирәк, нинди гөнаһларым бар икән дип. Һәм башларга кирәк шушыннан, зина кылмыйм микән мин дип. Икенче сәбәп, фәкыйрьлекнең сәбәпләре шулай бит, ул теләнеп йөрү, сорап йөрү кешеләрдән. Бир дип теләнеп сорап йөрү. Теләнчеләрне без күрәбез, алар күп. Хәтта алар арасында хәзер бар мөселманнар да. Хәтта хиҗаб кигән, никаб белән битләрен каплаган мөселманнар да бар, хатын-кызлар. Бер заман 90нчы елларда бик күп иде. Ир кешеләр дә шулай бит, сакаллы ир кешеләр утыралар иде теләнеп сорашып. Хәзер алар юк инде. Теләнчеләр бар, ләкин теләнеп йөргән кеше, кешедән сорап йөргән кеше ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә нәрсә ди? Өч кешегә мин ди ант итәм ди, һәм бер сүз сөйлим сезгә, исегездә калдырыгыз ди. Өч әйберне ант итәм ди. Беренчесе нәрсә? Ма нақаса малу абдин мин садақа. Садақа биргән кешенең малы кимемиячәк ди. Ант итәм ди. Кем садақа бирә, шуның малы кимеми. Шуңа күрә садақа бирүдән курыкмагыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. ولا ظلم عبد ما ظلمة فصبر عليها إلا زاده الله عزا. Әгәр кешегә берәр авырлык килсә һәм ул аңа сабыр итсә, бу кешенең дәрәҗәсе арта гына ди. Дәрәҗәсе төшми авырлык өчен. Дәрәҗәсе арта гына ди. ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر أو كلمة نحوها. Әгәр дә кеше үзенә сорау ишекләрен ачса ди, ягъни кешегә сорашып, соранып йөри башласа ди, Аллаһ Тәгалә ул кешегә фәкыйрлек ишекләрен ачар ди. Шуңа күрә соранып йөрү дигән нәрсә ислам динендә хупланмый. Теләнеп йөрү, соранып йөрү кешедән шулай. Бир, ярдәм ит, бир дип һаман бер туктамый. Бар кешеләрнең ул инде хылыкларына кирип китә, кәсепләренә кирип китә. Болай эшләргә ярамый, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә соранып, теләнеп йөрергә ярамый. Өченче сәбәп әйткәнебезчә ул риба. Процентка акча бирү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә ди берәр кавымда ди риба барлыкка килсә ди, ул кавымга ди сынаулар, газаплар да килер ди. Әгәр дә ришвәт барлыкка килсә ди, бу вакытта курку барлыкка килер бу кавымда ди. Димәк, нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ямхакуллаһу риба ва юрби садақат. Аллаһ Тәгалә рибадан кергән акчаны бетерә ди, садақаны арттыра ди. Риба ул, мөхтәрәм кардәшләр, процентка акча бирәсең дә акча эшлисең бер караганда. Ул күбәйгән кебек акчаң синең. Ләкин ул күбәйми, син фәкыйрьләнәсең генә. Фәкыйрьләнәсең ничек итеп? Ике сул бар фәкыйрьләнү. Берсе бу дөньяда, берсе ахирәттә. Бу дөньяда ничек итеп фәкыйрьләнәсең? Процентка акча бирәсең. Кеше сиңа процентны кайтара, син таратасың процентка. Инде хәзер кешеләр процентка батып бетәләр, кредитларга. Бер заман алар акчаларын кайтара алмый башлыйлар. Акча сиңа да кайтмый, аларда да юк. Банкрот. Банклар банкротка чыгалар. Ипотечный кризис булды Америкада. Моннан беренче ел элек. Банклар банкротка чыга башладылар. Кайтара алмыйлар, кредитлар, ипотекалар кайтмый. Банклар банкротка чыкты. Банк банкротка чыкты икән, анда акча салган кешеләр шулай акчасыз калалар. Шулай акчасыз калдылар. Әлбәттә, инде хуҗалар хәерчеләнми. Ләкин эш бармый бүтән. Бизнес ябыла. Икенче фәкыйрлек, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда эшләгән мал монда калып, ахирәттә бер нәрсәсез каласың. Садака теге дөньяга китә. Бу дөньяда бирдең икән 10 сум садака, син аны Аллаһ Тәгаләнең банкына салган кебек. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин аны арттырам" ди. Мин аны арттырам. Ва юрби садақат. Арта, теге дөньяга баргач, синең садақаларың банкка салган кебек процентлары артып тора. Син 10 сум гына салган идең,
Тегінде барғанда ол 1000 сомға айленген. Сен аптырайсың, мен 1000 сом бермедім дейсің. А ол тегінде артқан. Мына шундай мөхтәрәм кардәшләр, экономика Аллаһ Тәгаләнең. Менә шушы сәбәпләр бар кешене фәкыйрь иттерә торган, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә эшләп тә бая алмаган кешеләр уйлап карарга кирәк. Нинди бар тагын берәр нинди гөнаһларым минем юкмы икән дип, шушы фәкыйрьлеккә мине китерүче. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о бедности. Что такое бедность? Есть понятие бедность аль-факр. В шариате это человек, который не может платить закат. Он называется факир. Значит, если у вас дома не лежит 320 тысяч рублей, не обремененный долгами, значит, вы бедный человек, факир. Сейчас, если скажу, поднимите руки. Все поднимут руки. Кажется, все бедные у нас, да? Это факт. Сегодня я как раз вспомнил про случай. Абу Бакр, рады Аллаху анху, чтобы освободить Биляля, рады Аллаху анху, из рабства, отдал 966 грамм золота. Это около 3 миллионов рублей, 3 с чем-то миллиона рублей. Биляль, Абу Бакр, рады Аллаху анху, отдал просто так. Это куда? Он же его не купил себе рабство, не для выгодной торговли, а просто отдал, чтобы его освободить. По тем временам люди были очень богаты, дорогие друзья. Во-первых, у них было золото. У нас золота нет. Кроме сережки твоей жены, которая ничего не стоит. Потому что покупаешь как изделие, продаешь как лом. Это мусор. Ничего нет у нас. Тогда было у людей золото, реальное богатство. И каков же был человек, если он мог отдать 3 миллиона садака, чтобы освободить человека? Сегодня 3 миллиона кто может дать садака? Но тогда, конечно, не все могли дать. Абу Бакр, рады Аллаху анху, был богатым человеком своего времени. Можно сказать, одним из богатых людей своего времени. Но сейчас современный богатый человек может дать 3 миллиона, чтобы покрыть ипотеку какого-нибудь бедного человека? Не может дать. Не потому, что у него денег нет, потому что он бедный. То есть бедность по шариату, это человек, который не может дать закат. Есть бедность, духовная бедность. Пророк, саллаллаху, когда говорил: «Инни а'уду бика миналь факр», я прибегаю к тебе, к твоей защите от бедности, он имел в виду не бедность, когда у тебя денег нет. Потому что у пророка, саллаллаху, часто не было денег. Что, у него дуга не принималась, что ли? По 3 месяца они горячей пищи не ели. Тогда зачем делать дуа, если он 3 месяца голодал? Если он финик делил на 2 части, половину финика утром на сахар, половину финика вечером на ифтар, тогда зачем дуа-то делать? Поэтому есть духовное понятие бедности, когда ты в ком-то нуждаешься. А в ком-то нуждаться могут и богатые люди. То есть они постоянно нуждаются. Да, у них есть дома, машины, деньги, но они постоянно нуждаются. Они ходят из человека к человеку, из бизнесмена к бизнесмену, из чиновника к чиновнику, жалуются, постоянно у них нет ничего, и они сами не могут из своих денег кому-то помочь. Вот от этой бедности прибегал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Это истинная бедность, истинный факр. Богатство, аль-гина. Пророк, саллаллаху алейхи говорил: «Аллахумма инни ас'алюка аль-гина ва-тука». Я прошу тебя, он говорил, у Аллаха богатство и богобоязненность. В чем заключалось богатство пророка, саллаллаху алейхи? Что он в людях не нуждался. Что он не смотрел на людей как голодный человек. Что можно у него взять и что можно у него попросить. Он приходил к людям и говорил: что я могу тебе дать. Совсем у него другой был принцип жизни. И вот, дорогие друзья, на сегодняшний день, хоть мы и сыты, обуты, одеты, есть у нас жилье, но большинство людей в современном мире очень бедные. В плане духовности, духовной бедноты. Бедные люди. Ну и
бедность есть, наверное, еще и реальная, когда денег не хватает. Работаешь, и денег не хватает. Так вот, чтобы избавиться от духовной бедности и от бедности реальной, когда денег нет, есть определенные советы. Конечно, первый совет – это работать. С малых лет человек должен понять, к чему у него есть способность, и найти какое-то для себя применение в этой жизни. Он должен овладеть какой-то профессией. Аллах Тааля каждого из нас создал для чего-то. Нет таких людей, которые не могут добыть себе в этом мире пропитание. Вы знаете этого одного американского там, или не знаю какой-то, откуда он. Человек-инвалид, без рук и без ног. Вуйчич, по-моему, у него фамилия, да? Вуйчич. Он даже нашел себе заработок. Какой заработок? Он ходит, мотивирует людей. Он не может руками что-то делать, ногами бегать не может, да, куда-то ходить, но он выходит, стол ставит, выходит, и с этого положения, без рук, без ног, он встает и говорит: я это смог, сможете и вы. И люди ходят, мотивируются. Даже он нашел себе заработок. Такой человек. Поэтому человек, у которого есть руки, ноги, мозги и так далее, конечно же, может себе найти применение в этой жизни. Просто ты должен понять, на что у тебя есть способность. И овладеть какой-то профессией. Потому что Пророк сказал: Аллах Тааля любит тех, у кого есть профессия. Кто что-то может делать. И пророки, алейхимуссалям, все имели профессии. Ибрахим, алейхиссалям, был ткачом. Все имели профессии. Дауд, алейхиссалям, был кузнецом. Да? И таким образом кто-то торговал, кто-то был пастухом. Муса, алейхиссалям, пас. Это тоже профессия. Думает, пастух, что у него там, да? Вышел и лежишь. Я тоже так думал, когда работал пастухом. А ты же должен еще знать животных, в случае чего помочь им и так далее. Поэтому это тоже профессия. У каждого есть, дорогие друзья, способности. Но помимо способностей, нужно еще трудолюбие. Человек-то способен, но ленивый. Такое тоже есть. Ленивый тоже есть на самом деле. Иногда бывает, мусульман нанимаешь на работу, а они болтают и намаз читают. Если намаз не читают, то болтают. Если не болтают, то намаз читают. Ты думаешь, ну мне такие эти. Лучше алкоголика взять, да? Который будет целый день работать, а вечером только пить. А этот же целый день болтает и намаз читает. Бывают такие случаи и отказываются потом уже. Поэтому, дорогие друзья, нужно еще и трудолюбие. Конечно же, трудолюбие вознаграждается. Старание вознаграждается. Что еще нужно? Если даже ты в этом случае не мог себе найти применение в жизни какой-то, да, заработок, значит, надо понять, может быть, у тебя есть проблема здесь в сердце. Поэтому ты не можешь себе заработать на жизнь. Мы уже 3 причины назвали на татарском языке. Кто не понял, да, можете вот у Саныча спросить, он потом объяснит. Саныч, ты же уже выучил татарский? Да, почти, ну все, можете у него спросить. Остальные причины сейчас буду говорить. Пророк ﷺ говорил: остерегайся страсти к богатству, так как безудержная страсть к богатству – это причина бедности. Есть люди, которые вот лежат в мечети и мечтают: мне бы сейчас дом в Мальдивах, мне бы сейчас машинку Porsche Cayenne там какой-нибудь, да, последней модели и так далее. Это страсть к богатству. Аллах Тааля не даст богатство таким людям. Не даст заработать таким людям. Потому что они не хотят жить, они хотят богатеть. Потому что человек, которому нужно средство передвижения, он доволен любым автомобилем. Ему не нужен Porsche Cayenne. Человеку, которому нужно жилье, ему не нужен коттедж на Мальдивах. Он доволен даже комнатой, уголком где-то. Это страсть к богатству. Поэтому, говорит, это первая причина бедности.
Вторая причина, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. يقول الله تعالى, это кудси хадис, Аллах Та'аля говорит: «Я бна Адам, тафаррах ли гайбадати, амля усадрака гайна». «О раб мой, освободи свое время для поклонения, и я наполню твое сердце, твою грудь богатством, и огорожу тебя от бедности». То есть, если хочешь, чтобы были какие-то определенные имущества, да, деньги на жизнь, значит, поклоняйся. Не целыми днями занимайся, бегай что-то, да, а выдели время для поклонения. Поклоняйся. А если ты не будешь поклоняться мне, я наполню твою грудь и сердце постоянными заботами. Сегодня есть люди, которые не могут выбраться от забот. Они думают, что я стану бизнесменом, и я стану свободным. На самом деле, когда ты бизнесмен, ты попадаешь в рабство. Если ты раньше работал с 8 до 5, сейчас ты работаешь с 6 до 6 утра. С 6 утра до 6 утра. Потому что ты ночью не можешь спать. Открыл ты магазин. 12 ночи тебе звонят. Вот магазин затопило. Витрину разбили. Охранник не вышел. А ты только лег сейчас. Отдохнуть немножко, да? Нет покоя. Ты, наоборот, в рабство попадаешь. Думаешь, деньги зарабатываешь? Это может быть по причине того, что поклонений мало. И Аллах Та'аля заполнит твое сердце этими заботами. Ты бегаешь целыми днями. С бумагами там и так далее, и так далее. А особо ты прибыли и не видишь. И твоя эта бедность, нужда, она не уйдет. Также пророк, саллаллаху алейхи говорил: «Атьябуль касаби амалю раджули биядихи ва куллю байгин мабрур». Лучший из профессий – это когда человек что-то делает своими руками и торговля. Халяль торговля. Хорошая халяль торговля. То есть, пожалуйста, если ты хочешь зарабатывать, пророк, саллаллаху алейхи дал два направления. Либо ты руками что-то делаешь, мастер, либо ты торгуешь. Торговать нужно. Торговля, действительно, это прогресс для государств. Это поняли китайцы. Они оба эти вещи соединили в одном государстве. Они руками что-то делают, потом продают. И теперь китайская экономика первая в мире. Но она обвалится, потому что нет поклонения. Есть атеизм. Потому что китайские власти официально приветствуют атеизм. Это временно лишь. Но это путь. Это обещание пророка, саллаллаху алейхи. Сказал: делайте что-то руками или продавайте. А если ты что-то делаешь и продаешь, ты совмещаешь в одном государстве обе эти вещи. У нас и не делают, и не продают особо, да? К сожалению. Мы стоим между Китаем и Европой, Россией. Мы даже этим воспользоваться не можем. Мы же посередине стоим. Пожалуйста. Сейчас уже строят дорогу через шелковый путь, через всю Россию там, чтобы на машинах можно было из Китая что-то везти. Татары в свое время так разбогатели. Они сидели на шелковом пути. Они этим пользовались. Почему мы любим чай? Потому что чай приходил сюда сначала, из Китая. Потом отсюда уже по всей России распространялся. Мы тоже этим воспользовались. Поэтому надо хотя бы этим воспользоваться. Хотя бы торговля, если не можешь что-то делать руками. А если ты можешь руками делать, еще и торговать, все, успех тебя обеспечен. А если ты еще и поклоняешься, все, ты будешь олигархом. Когда станете олигархом, не забудьте со мной поделиться, потому что это я вас научил. Я знаю это. Я уже слежу за вами, ребята. У вас чуть-чуть деньги появляются, вы исчезаете, в другие мечети выходите. Я уже неоднократно говорил. Сюда поэтому богатые не ходят. Чуть-чуть деньги появляются, они сразу в другие мечети, где чиновники ходят там, под Кремлем, там, туда-сюда, Хул-Шариф там и так далее. Ну, они же здесь научились богатеть. Нельзя забывать свои истоки. Это грех. Значит, таким образом пророк, саллаллаху алейхи, показал нам путь.
Следующее, что говорится. Пророк ﷺ говорит, если тот, кого постигнет бедность, станет обращаться за помощью к людям, он никогда не избавится от своей бедности. Если тяжелое положение, не надо обращаться к людям, жаловаться. Вот у меня так, у меня сяк, помоги, дай денег там и так далее. Что надо делать? Тому же, кто обратится с этим за помощью к Аллаху, Аллах поспешит обогатить его. Либо путем скорой смерти, либо путем скорого обогащения. Вот Аллах Тааля дает нам выход, да? Вот, субханаллах. Либо появятся деньги, либо умрешь, но все равно бедным не будешь. Да? Альхамдулилля. Сейчас кто-то сказал, да, вот это жестко, да? Мы-то думали, станешь богатым, либо еще богаче. А тут либо умрешь, либо станешь богатым. В любом случае, это выход из ситуации. Если ты бедный, нуждаешься и просишь помощи у Аллаха, значит, жди, либо скоро умрешь, либо скоро у тебя появится возможность. После этого и просить уже неохота, да? Лучше скажешь, ладно, я буду терпеть. Нет, дорогие друзья, уйти к Аллаху верующим с хорошими делами – это богатство. Что бы ты ни имел в этой жизни, это все мучение. Если Аллах Тааля решил тебя избавить от этого мучения, уйти к Нему облегченным, без проблем, без забот, в мир, где Он правит, где Он награду тебе дает по справедливости, это лучшая участь. Это даже лучше, чем стать богатым. Поэтому сначала это идет первое, либо скорая смерть придет, либо обогатишься. То есть смерть – это лучше, чем обогащение в этом случае. Таким образом, то есть обращаешься к Аллаху за помощью. Я, честно говоря, вот многие даже молодые хазраты, они, когда еще только-только приходят в мечеть, они бедные и нуждаются. В мечетях зарплаты маленькие. И, соответственно, что делать? Как-то же надо жить, то есть они не видят другого выхода. Кроме как, то есть, если видят какого-нибудь богатого человека, обратиться к нему за помощью. И у многих хазратов это, честно говоря, заканчивается безуспешно. Потому что богатые не любят, когда у них деньги просят. Не любят. И поэтому те хазраты, которые нашли другой путь, они начинают давать знания, побольше поклоняться, ни у кого ничего не просят, просто занимаются своим делом, у них появляются средства для жизни. Откуда? Аллаху известно. Аллах Тааля дает там, сям и так далее. Вот, поэтому, дорогие друзья, на примере этих людей мы можем видеть. Поэтому не надо просить жаловаться. Жалуйтесь Аллаху, если есть какие-то проблемы. Другой даже хадис есть. Если у вас есть проблемы, и вы никому не пожаловались, кроме Аллаха, сразу же к Нему пошли за помощью, Аллах решит вашу проблему. Он сказал. Вот поэтому, иншаллах, такие вот есть советы. Конечно, советов очень много, как избавиться от бедности, как там разбогатеть там и так далее. Но все их мы перечислить не можем. Вот эти такие вот моменты, да. Но самое главное, конечно же, в общем целом, если сказать, не грешить. Если хочешь разбогатеть, значит, первое – истигфар. Побольше говорить астагфируллах. Астагфируллах и покаяться в грехах. Второе – побольше говорить ля хауля ва ля куввата илля билля. Побольше говорить третье – субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи л-азим. И четвертое, что еще можно часто говорить? Ля иляха илляллаху л-малику л-хакку л-мубин. Зикры. По 100 раз каждый день. Сделайте себе, встаньте чуть-чуть пораньше, по 100 раз каждый день говорите и скажете потом результат мне. Ну-ка, я знаю, вы не скажете, потому что деньги-то появятся. А если скажешь, надо поделиться. Я знаю, вы не скажете, не надо поэтому говорить, просто для себя это потренируйтесь. Посмотрите, что случится. И это все вещи работают. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء